İsənmisiz, soğumısız deyip sələmləyib sizni biz. Min Nazlıqı Sünqatova. Həm min Baybular. Siz Otnanın eng populyar jırları həm jırçılarından turgan muzikal qoyma hit paradын qarıysız. Bu шығарылышта jırçılarımızның соңғы яңалыклары белән танышып китәбез. Biz başlayбыз. Музыкаль койма хит парадының 10-нчы позициясын яулаган тырыш жырчыны каршы алабыз. Ни өчен тырыш? Чөнки Азалия Валиева бер дә тик торга яратмый. Яңа җырлар яздыра, әле менә шу шарадагына TMTV Production командасы белән төшергән 2 клипы дөнья күрде. Әле өстәвенә Азалия бизнес алып барырга да өлгерә. Хәзер тыңлаячак жырындагы кебек Азалия тукталырга җыенмый. Планнары зурдан. Әйдәгез Азалия Валиеваның үзен карыйк. Bir melden iktir, to'xtalib qalam. Yo'q şegindim, yo'q to'xtalmayım, xayolga atlar, so'qmoqlar tabam, yo'llarni tabam. Yuragim tekkan chog'ida, so'lishim olgan chog'imda, baxitim yonda bo'lganda, to'xtalma. Бахыр деп ойламағыз, бір вақытта да Шабан бәхет қаршысына көңіл түшсе де, күшім бітсе де, қояш батса да. Жүрегім тепкен шағында, солашым алған шағымда, бәхетім янда Аязып кояш балқыса, dünya нурлана, жиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып шатлык үләшеп, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда. Sümbül Bilalova yazını bikdə aktiv başladı. Gürlətib sольный konsert qoydu. Əminə şaradan soң rəxətlənib zur shopping uyuşturub әлі гардеробын да яңартып җибәрде. Sümbül үзенең төп эш урынында, ягъни филармониядә, коллегалары белән балалар өчен чираттагы шәп проект әзерли. Мультфильмларны бергәләшеп сәхнәләштерәләр һәм Золушка, Маша ише башка яраткан герой образларына керәләр. Бүген хит-парадта Sümbül әллә әйтим микән дип аталган җырын башкарачак. Тыңлыйбыз аны.
Әйтем икән, әйтми үтем икән, йөрәгемнең синдә типкәнен. Сине генә сөеп, ялкынымда көеп, ничек итеп гомер сүткәнен. Әллә әйтем икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтим икән, күзлим икән читтән, йөрим икән шулай килгәләп. Синең янда гына, тик син барга гына, синең белән дөньям түгәрәк. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтим икән, әллә көтим икән, үзең миңа серең шишкәнең. Назлы сүзләреңнән, нурлы йөзләреңнән, күңелемә бәхет күчкәнен. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк турыма. Дуслар, дускайлар, исегезгә төшереп үтәбез. Күтеп алынган зур, грандиоз TMTV музыкаль премияләрен тапшыру тантанасы якынлаша. Быел ул эксклюзив рәвештә беренче тапкыр Уфада үткәрелә. Сүз уңайыннан Айгөл Рәхимованың да TMTV сынын алганы бар. Әйдәгез Айгөл Рәхимованың үзен карыйк. Йөрәгем яна, нишләргә, синсез ничекләр хәзер яшәргә. Янымда юк, юк син дәшәргә. Әйтерсең томан эчендә, керәсең син качак төшемә. Күмелепләр күз син, күз яшенә. Син киткән юллардан әйтелми калды сагынуга. Мин түзәрменме сагыш уй басар йөзләремне. Син киткән юллардан әйтелми калды
kaldı et Sağanuğa min düzeriminme Sağışuy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Eytilmi kaldı et Sağanuğa min düzeriminme Sağışuy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Eytilmi kaldı et Sağanuğa min düzeriminme Sağışuy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Eytilmi kaldı et Sağanuğa min düzeriminme Sağışuy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Hürmetli tamaşaçılar, psixologlar kişiler бүлек бергенде, бүлек алуга караганда үзләрен икеләтә бәхетлерәк тояды. Туган көннәргә, башка бәйрәмнәргә иң шәп бүләк ул акча диләр. Ә менә шул акчаны бүләк иткәндә дә кеше үзен бәхетле итеп тоя микән, Назлыгөл? Ну, акча беләсең, ул универсаль бүләк. Беренчедән, әллә ни уйлап чыгарасы юк. Икенчедән, аны кабул итеп алырга һәр кеше дә шат. Моңа өстә бит әле музыкаль сюрприз дә ясарга була. Менә Алсу һәм Азат Фазлыевларны чакырып була, мәсәлән, әлеге җырлы гаиләне бик еш туйларга, никахларга сюрприз буларак чакыралар икән. Менә сезгә лайфхак. Мондый бүләкне кабул итүдә һәм инде бүләк итүдә сөендерә. Дуслар, ну сез барыгыз да инде аңладыгыз. Хәзер без Алсу һәм Азат Фазлыевларны караячакбыз. Экраннарга якынрак киттек. Yazmışıma bir de Xuday seni Яшьлек soğumağından uzğanda Yaratığım keşi arta bara Mыңлы жырым таңда сузғанда Yazlar болып келген көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сені көзлеріңді яраттым Yazlar болып келген көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сені көзлеріңді яраттым İnləri biz bulsun bizge terek Yıllarımız bulsun gel ortak Жеміс ағашыбыз шәшек қоймас Тигізлік тәғімір біз бұлсақ Yazlar болып келген көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сені көзлеріңді яраттым Yazlar болып келген көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сені көзлеріңді яраттым Yazmışıma rəhmətliyim bugün Бәхет күтім келер күнде де Біздің сүйі мәңгі янып тұрсын Аяқтысы болып түнләді Yazlar болып кердің көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сірлі көзлеріңді яраттым Yazlar болып кердің көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашықмын Сірлі
Nazlıgül, mene eğer sen Tatar jırşısıyken, senin koyun turunda bir bulsa da jır bulurga tiyiş. Bu sözlerini kim aytkan? Миңа калса ким әйткәнен уйлаганчы, ким әйтмәвен ачыклау җиңелрәк. Күпчелек җырчының бит репертуарында нәкъ коеннарга багышланган композиция, клиплар бар. Ярар, вакытны узакка сузмыйк. Ул жырчы Алина Сафиуллина. Һәм без бергәләшеп Алина Сафиуллинаны каршы алабыз. Sağışlarga sala yalgızlıkta kalgan canımı dile bağırını üze üzerimni yoğaltılar sigen yarımla oy hislerim buran yollarımda tımam yıllar koplu yüzüğanı ömürne uylayım ötkenlerini suyu iseneli kuvir küte hamman üzünne Karlı yağmur yağma hislerimni yuma yalgız itme kabat canımı mehabetke time yollarımni kümme adaştırma siyen yarımla uy hislerim buran yollarımda tımam yıllar koplu yüzüğanı ömürne uylayım ötkenlerini suyu iseneli kugel küte hamman üzünne Appak karlar yağar aklık saflık diler dünya berhit şelin yabına karlı sukmak buylar sigen yarım kiler yağmıdır şu suyu hakına oy hislerim buran yollarımda tımam yıllar koplu yüzüğanı ömürne uylayım ötkenlerini suyu iseneli
парадны алга таба дәвам итик. Зарина Сылкаева марҗитте дип җиңел киемнәргә күчкән. Әмма язгы кояш алдаучан шул. Зарина 2 атна буе авырып яткан. Һава торышы бик үзгәрүчән, шуңа җылырак киенеп йөрергә киңәш итә ул. Хәзер исә Зарина терелгән һәм кабат актив рәвештә эшли. Зур концертка образлар сайлап, чыгышына әзерләнеп йөри. Иҗатын яратучыларны ул әлеге чарага Unix концертлар залына чакырып кала. Әлеге зур концертка санаулы көннәр калды. Ә менә безнең хит парадта Зарина хәзер үк җырлаячак. Бергәләшеп тыңлыйк. Жегеләре шау-шишкәдә Карын инде матурлык Минем күңелемдә шундый Вакытны туктатырлык Калык шушы матурлыкта Калык шушы шәйләрдә Риза яуган мәхәббәттә Җырлар өйдәп көйләргә Син генә, син генә, син генә Елмаер кем көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Син генә, син генә, син генә Елмаер кем көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Таң белән бергә уянып, йөрәк чаклы балында Инде татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагында Яшел чаклы үләннәрдә Казың безнең хәзәбез Тик бергә бәхетле дигән Чаңа ашсын сүземез Син генә, син генә, син генә Елмаер кем көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Син генә, син генә, син генә Елмаер кем көлгәннә Бәхетле булып яшәргә Син кирәген белгәннә Киләсе җырчы Шулпан Әхмәтҗанова. Менә аның бик шәп яңалыгы бар. Дәүләт җыр һәм бию ансамбле Шулпанны үзләренә эшкә чакырган. Ул анда баш хормейстерга булышым, ягъни инде икенче хормейстер буларак эшләячәк. Шулпанга уңышлар теләп калабыз һәм хит парадны дәвам итәбез. Саныдуғашта ұя құрмай қонар талы болмаса Саныдуғашта ұя құрмай қонар талы болмаса Яшәүләрнең ниямы бар көтәр кешең булмаса Яшәүләрнең ниямы бар көтәр кешең булмаса Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана Ғымыр кәйлер матуруза яратып тұрсаң ғына Ғымыр кәйлер матуруза яратып тұрсаң ғына
Yaşavlarının niyemi var siyer kışın bulmasa Canı kayım deyip seni yarın kütüp durmasa Canı kayım deyip seni yarın kütüp durmasa Yaşavlarının niyemi var göter kışın bulmasa Bağırkayım deyip seni sağınıp kütüp almasa Gümürkeyler matturuza yaratıp dursan gına Gümürkeyler matturuza yaratıp dursan gına Dostlar, Maya'ya bizge zor beyram alıp keler. Татар радиосының 20 yıllık туған күніне бағышланған грандиоз концерт. 26 май күні Татнефть арена залында Татар эстрадасының ең популяр артистлары шығыш ясайшақ. Келмей қалма. Май айына көз салдық, қазір енді хит-парадқа да айленіп қойтық. Онда диджей Радик һәм Айрат Сафин жырлый. Біргеләшіп тыңлайбыз. Işın atlatın arada Bizinin ışın ışığa kıyaşta Senin ismi şişme mınaday Yazılgandır o benim yazmışka Gümülüp nazlarga kalır biz yazlarda Yaşlık digen yazılarda Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasıl içsin gümbürge Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasıl içsin gümbürge Kara ellik kara küzüme Benim süzler tügür süzgene Gül türlerinden çıkada Durlar bulup aldığına diziler Gülüp nazlarına kalırız Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasıl içsin gümbürge Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasıl içsin gümbürge Yazı güllere çeşek atkanı da Sanılı başları da sayrağında Süvekdelerine birir biz Kıvıllar jırların tığılağında Gümülüp nazlarga kalır biz Yazlarda yaşlık digen yazılarda Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasip içsin gümbürge Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasip içsin gümbürge Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasip içsin gümbürge Gülbürge Yaşıyık biz bersiride O gübekitlerde Nasip içsin gümbürge
Музыкаль койма хит парады дәвам итә. Келесі резидент шая, жүртілі, сүйкімлі һәм бик популяр. Ул Рифат Зарипов, һәм ул бүген 2-нче урында. Аның Team TV Production командасы белән төшергән клибын хәзер үк сезгә тәкъдим итәбез. Ашып, bir ябып, күңелем капкасын калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың, калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың, бер үзеп, bir ялгап, күңелләр арасын газаплап сөюдән ниндиен табасың, китсәң кит кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнчә янарлык Утlarım kaldırıp Bir üzüp bir yalgap Күңелләр арасын Газаплап сөюдән ниндиен табасың Китсәң кит кайтмаска Яшендә яндырып Үлгәнче янарлык Утларын калдырып Дип йөрисең, хисләрем туздырып, санаулы гомерне әрәмгә уздырып, санаулы гомерне әрәмгә уздырып, бер үзеп, bir ялгап, күңелләр арасын газаплап сөюдән ниндиен табасың, китсәң кит кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык Утların kaldırıp Güç tapsan bütünley Aldırıp giderge Burulup karama Git alsan git eyde Burulup karama Git alsan git eyde Bir üzüp bir yalgap Күңелләр арасын Газаплап сөюдән ниндиен табасың Китсәң кит кайтмаска Яшендә яндырып Үлгәнче янарлык Утларын калдырып Bir üzüp bir ялгап Күңелләр арасын Газаплап сөюдән ниндиен табасың Китсәң кит кайтмаска Яшендә яндырып Үлгәнче янарлык Утларын калдырып Китсәң кит кайтмаска Яшендә яндырып Үлгәнче янарлык Утларын калдырып Telegram, YouTube, ВКонтакте һәм сайт язылып қой. Кулыңны пульста тот, яңалыкларны күзәтеп бар. Дуслар, ашыкмагыз, біз әле барлык резидентларны да тыңлап чыкмадык. Тагын берәү калды һәм ул музыкаль койма хит парадының бу атна җиңүчесе. Әйдәгез бергәләшеп катнашучыларга тагын бер күзәтү ясап алыйк. Аннан соң абсолют лидерның кем икәнлеген дә белербез. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагында, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк
Yazlar bulur gelen günlerime Nazın bilen evine karattın Musu gözlerine benim aşıkımın Söyle gözlerini yarattın Oy hislerim buram, yollarımda tımam Yıllar koklu yüzüğanı ömrüne Sen güne, sen gene, sen gene Yılmayırken kölgüne Bäxetli bolup yaşarken Sen kiragin belgene Qanatыбыз qayrilmasin turmush yo'lin uzg'anda Qanatыбыз qayrilmasin turmush yo'lin uzg'anda Men baxtli sening bilan seni yonimda bo'lganda Men baxtli sening bilan seni yonimda bo'lganda Gel birge yaşayık biz bir sırada O gübakıtlarda Nasıl gitsin ömürge Gel birge yaşayık biz bir sırada O gübakıtlarda Nasıl gitsin ömürge Bir üzüp bir yalğap Güller arasın Gazaplap süyüdendim diyen tabasın Gitsen git qaytmasqa Yaşında yandırıp Ulgen şey yanarlık Utlarım kaldırıp Dostlar, bayram abuyning da so'nggi yangilıklari bilan tanishaylik hali. Bu jirchining aprelda majlislari bek ko'p. Yangi ssenariylar, yangi konkurslar o'ylab topish ustida ishlaydi. Bayram abuyning shaxsiy frontida, kontrolda, turmush iptashi bolalari bilan bir to'lqinda. Men sizga shuni aytayim, muzikal qo'yma hit paradida da onun hallari bek shap. Chunki bugun Bayram abuy birinchi o'rinni yovladi. Qutlaymiz uni ham klipini qaraymiz. Yıllar alğa bara Yıllartından yollar qala Şapqan bulabız ömürge Şapqan bulabız ömürge Vaqt artından jiterge Tuqta vaqt tuqta Bir gene minutqa Bir gene sekundqa Tuqta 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 indi tuqta Yaqabızdan tutma Bir işimiz hiçte Unutma unutma Ey quvabız dünyani Quvabız biz turmushini Atlaybiz yuguramiz biz Atlaybiz yuguramiz biz Tutam deyip bilamiz Tuqta vaqt tuqta Birgina minutqa Birgina sekundqa Tuqta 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 indi tuqta Yaqabızdan tutma Bir işimiz hiçte Unutma unutma Bugün hem ertege Бар уйларыны шын iterge
Иңне куеп бергә, иңне куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Жырдагы кебек, тукта вакыт дип әйтәсе килә. Тик кызганыч, музыкаль кайма хит парады инде ахырына якынлашты шул. Төгәл бер атнадан TNTV каналында кичке сәгать 7-дә музыкаль кайма хит парадын карарга онытмагыз. Бүгенгә тапшыруның алып баручылары мин Байбулат. Һәм мин Назлы Гөлсөнгатова. Исән-имин булыгыз, дуслар. Пока-пока. Thank you.